ойлағанда шатлыклы да, кайгылы да Тукай өчен. Чөнки Тукай апрель айында дөньяга килгән, апрель айында и дөньяны да куйган. Аның белеме бар. И мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син бик аз. Син сынасың, мен китәмен, айрылып ахырсы. Шундай иртәгенә ул үлеп китә, иртәгенә үлсә дә бик күп итеп шигырьләрен калган. Муса Җәлилнең шигырьләрен укысак, менә хәтта ул әле генә яшәгән күп дип уйлап куясың. Шул хәтле ул алдан белгән кешеләрнең психологиясын, кешеләрнең нәрсә буласын бу дөньяда менә шаккатып утырасың инде шигырьләрен укыганда. И bu апрель ayında Musa Jalil tiyatrı, dram tiyatrı Musa Jalil yanında Tokay'ın pamятнигі тұра, шул памятникка bütün kişiler келелер, şairler, artistlar, jырчылар, yazучылар, шул көнне инде Тукайның туган көнен уздыралар. И бу көн татар теле көне дип атала. Татар теле көне дип атала. Анда инде Тукай шигырьләрен генә укымыйлар, шагыйрьләр инде анда әйткән инде Тукай әлдә килә, шагыйрьләргә тынгы бирмичә дип. Шул нидән Тукайның мәсәбен Тукайдан алып инде пример нәрсә үрнәк алып Бүтән шагыйрьләр да инде язалар, и алар үзләренең шигырьләрен укыйлар, кеше шигырьләрен дә укыйлар. Мен бүген инде менә Тукайга багышланган бер кичкенә генә шигырем бар, шуны үзем укыйм. Мен инде әнә әлеге алдан әйткән кеше кебек яттан белмим ничектер. Кәгазьдән карап укыйм инде. День это в апреле родился наш этот поэт и погиб в апреле, поэтому это такой и радостный день, и в апреле месяц, и как бы тревожный, да, для нас. Вот, Абдулла Тукайның туган көненә. Бөек Тукай татар өчен халкыбызның йөзеге. Татар өчен генә түгел Тукайның бөеклеге. Кардәшебез Ахматова аны тәрҗемә иткән. Бик күпләр хезмәте аша башка халыкка җиткән. Киң танылган бу дөньяга яраткан шагыйрыбыз шушы хис белән бүген дә горурланып яшибез. Исеме белән аталган уранда, мәйданнарда, туган теле аның яңгырый бик күп тантаналарда. Берни йөртми аның исемен мин яшәгән шәһәрдә. Саклый халкым шигырьләрен, әкиятләрен хәтердә. Ну, тут это я, если перевести, это как драгоценность для татарского народа, и это его именем, конечно, в Казани, где вот татары живут, эти площади, города там, да, это название дают его. Но в нашем городе, конечно, его особо много, кроме татар, наверное, не знают, но это весь татарский народ, который когда-то бабушки были татары, это учились в татарских школах, да, мамы, это все помнят, и сказки, и песни. А вот туган тель — это родной язык, это как бы гимн татарского народа. Вот когда мы всегда собираемся, все мы это исполняем, эту песню. А теперь, вот сейчас я, конечно, ничего не знала, это, конечно, заслуга Ринатнака, Ляйсяннике и Фаинанике. Я никогда не ожидала этого, аж плакать хочется. Большое вам спасибо. Может быть, я это и не заслужила, но все равно. Но вот Муса Джалильным 110 лет, это Муса Джалиль, да, я тоже вот написала ему там стихотворение, вот за это мне дали это, не дали. Ел артыннан еллар үтә, гомерләр узып китә. Кемдер үзенең исемен мәңге югалтмас итә. Муса Җәлил тууына күп еллар үтеп киткән, 110 ел узып китеп, зур юбилейга җиткән. Бу бәйрәм татар илендә, гомумән җир йөзендә, татар кешесе яшәгән дөньяның һәр җирендә.
Şair özü yaşaganda özüne heykal salar. Onun her yazgan yolları мәңгіге isen kalır. Yıllar uzak, kimdir gider, kimdir kiye yanmadan, yazıcılar hem şairler ölmeyler, yaşıyorlar. Көп meclisler yanığı var, alar yazgan yollardan, kiyinemiz, cırğa salgan bunlardan. Şanalar uğucuklarının мәңгі жерде yaşasın, Күрә halkın şairlerinin Шулай хаман yaşавын анысы біле где-то, если найду вторую страницу. Шыннан мәңгі yaşавын күрә халқын. Башқаларыбызда шағирге шундай хәйкәл қырылған. Вот уже про этот памятник, да? Шундай хәйкәл қырылған. Бар қарашы, барлық кеше бәйсізлікке ұмтылған. Қысқа ғұмыры ішінде ол гүл күрәшші болған. Ерік ішін жанып киіп кірсіз ғұмырын қойған. Йөрәгендә шытқан жырлар шешекләргә әйләнеп, яши татар күңелендә бер-беренә бәйләнеп. Үлгәндә дә туры калды җирендәге антына, җырлары күп гомерен дә биргән туган халкына. Ул татарның горурлыгы, илнең бер батыр улы, дошманнарга бирешмәскә динди ул яшь буынна. Там, если перевести на русский, вот песни мои, которые я пишу, вы у меня это пока как семена, потом когда-то вы превратитесь в цветы. Если вы будете жить на свете, и я буду жить. А если про вас забудут и про меня забудут, так и получилось. У его стихи живут, и каждый его и помнит. Вот про это вот, да. То, что вот он такой этот памятник этому поставили, это действительно человек, который всю свою жизнь боролся за свободу. За свободу. И я думаю, он всех молодежь зовет, чтобы они были тоже такие борцы за свободу, любили свободу и Родину.